Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Bu kızlarda punktualist деген eyбір бар ма салғылым мен? Свиданияға соңа қалуы ярый дағысы бір ғәдет. Әміне эфирні башларға соңа қаларға ярамай бет инде. Ешлеп йөрисең ул, ә? Алло, Әйе, Руслан? Шупан, сен қой юғалдың, эфирні башлар уақыт Ашыламай инде, минем әле эшләрем бар. Хәзер берничә минуттан килеп җитермен. Беләсеңме, Руслан, кызлар алар бер кайчанда сиңа калмый. Алар бары тик тоткарлана гына. Яр инде Шупан, сен тағын үпкәли күрмә. Ну, хәзер нәрсә эшлибез инде? Сен әлі сценарийны да оқымадыңмы? Укыдым инде мин аны. Шупан, мә, танышып чык. Руслан, монда бит Шупанга сюрприз диелгән. Шупан, ғафу, әйтергә онытканмын. Бүген безне үзенчәлекле чыгарылыш көтә. Син уйнап алырга әзерме? Уйнарга? Чыннан? Әйе. Ничек инде? Әйдә, мин сиңа әлегә кагыйдәләрен аңлатам. Тамашачыларыбыз киләсе видео язманы карасын. Birinci kurs stüdenti bulu ağır, süzdey. Onlar korpus alarının isimleri turunda eğitminde indi. Sıt, dvoyka hem büyükten bizge anlaşılmayan süzler hem harfler. Sekund sayın düzgerip turatırgan расписание hem bizge bağışlanan yüzlep memlar. Biz bugün birinci kurs stüdentinin tırmışını jеңіләйтергә тырышырбыз. Sizin bilen min Taliye hem bu sizin kiniginizin en faydalı 2 minutu. O'qituvchilarni yaxshiroq bilirga tirishimiz. Ularning telefon nomerlarini ham ismlarini yozib qo'ying'iz. Masalan, o'qituvchi darsga sig'ib qolgan ishroqda siz oldin sholtiratib darsning bo'lasimi, yo'qmi ekanini bila olasiz. Bulay siz o'zingizning nervlaringizni ham vaqtingizni saqlayasiz. İsteme məlumatda ortaq bulmaz. Ilkin kurs studentlarından konkret pedagoglarının лекция o'tkazilganishi qarorlari, imtihonlarni nishib olishlari turida so'rashimiz. Bu ma'lumot qodqiy pedagoglar bilan problemalardan qo'shirga bo'lishir. Referatlarni ham kurs ishlarini vaqtida hazırlaysiz. Sessiya vaqtida burchuvlar orta esneme qiyriqlar halini tog'inda qutlovlandira oladi. Bunday ishroqda depressiya ham emotsional yonuv borliqqa kelirga mumkin. Oldan hazırlana başlayınız. Bunday ishroqda sizga bir tun ishini sifatsiz ish hazırlab, erta bilan uni qo'ya chiqarim ekan deb o'ylanib yurishga kerak bo'lmas. Studentlik vaqtida bo'lgan mumkinliklar bilan qo'llanamiz. Turli kinoteatr, bowling ko'saklari, akvaparklarda studentlarga tashlamalar qaralgan. Shunga ko'ra ko'ngil ochirga borganda hech cheksiz student biletingizni olamiz. Shunday turli konkurslar ham festivallarda qatnashamiz. Pravkomni e'tiborsiz qoldirmag'iz. Pravkom studentlarning huquqlarini saqlay turgan uyushma. Studentlar pravkomga kirgach, tog'inda ko'proq mumkinliklar oshadi. Bunga shu kreativ ham produktiv kunlar tilayman. Ruslan, saatіңе қаралым. Сен нәрсе көресің? Кешкі сағат 9. Әміне, менің сағатлар қазір ойын вақыты дей. Руслан, әйде енді, сен бит меңа шундай қызықлы, ғади болмаған шығарыш вақыт еткен едің. Ярый, Шупан. Шупан, міне біз сенің білән таныш, әйеме? Әйе. Бір-бірімізді яхшы білеміз. Білеміз енді? Мен сиңа шундай бір қызыклы ойын тәкъдим итәсем килә. Әлеге ойын фактлар дип атала. Һәм нишләргә кирәк инде? Мен сиңа үзем турында беренче кызыклы факт әйтәм, ә син үз чиратыңда әйе яки юк дип җавап бирәсең. Мен сиңа сораулар бирәм, аннары син миңа. Килештекме? Килештек, бигрәк җиңел ойын инде бу, Руслан. Ну, әйдә итеп карыйк. Нә тыңла. Әйдә, Шулпан, син башла, мен икенчесен әйтермен.
Менә беренче факт. Мин музыкаль уен коралында уйный алам. Әйе. Дөрес. Ну, мин скрипкада уйныйм. Хәзер синең чиратың. О, мин уку йортын тамамламыйча армияга киттем. Юк, минемчә син тәмамлагансыңдыр. Юк, Шулпан, мин 3нче курсны бетерүгә армияга киттем, армиядан кайткачтан соңгы елымны укып бетердем. Ну ярар, хәзер алайса мин факт әйтәм, менә белерсең микән? Мин хәзер Наиләнең сюжетын караячакмын. Әйе. Ой, Руслан, син минем хакта бигрәк күп беләсең икән, хәтта куркыныч. Алай деме инде, Шулпан. Ярый, әйдә Наиләнең сюжетын карыйбыз. Карыйбыз. Сәлам дуслар! Әгәр сезгә иде күңелсез һәм сезнең йөрәгегез батырлыклар кылырга ашкына димәк, сезгә һич шиксез волонтер булырга кирәк. Ничек волонтер булырга һәм нинди эшләр башкара икән, безгә әлбәттә волонтер гына җавап бирә ала. Шуңа күрә мин үз әңгәмәгә Азат Сиразиевны чакырдым. Ул хәзер безгә бөтенсен аңлатачак. Сәлам Азат, синең үз изоляцияң ничек үтә? Сәлам Наилә, мин сезне Яшел-Үзән районы волонтерлар штабында сәламлыйм. Күргәнегезчә, кеше монда күп түгел, хәтта эш бара. Бөтен волонтерлар әлбәттә үзенең эш урында, ярдәм сораучы кешеләр янында. Һәм мин сезгә бераз үземнең изоляцияны үтәвем турында сөйләп китәсем килә. Әлбәттә, изоляцияны мин үтәргә тырышам, ләкин көнемнең төп вакытын мин волонтер эшенә багышлыйм. Азат, менә волонтер бу авырмы? Нинди менә авырлыклар килеп чыгарга мөмкин? Эшебезнең минемчә иң авыр өлеше ул өлкән яшьтәге кешеләребезнең, ярдәм сораган кешеләрнең ышанып бетмәү, хәтта бераз курку моменты, һәм без аны әлбәттә аларны күндерергә ничектер һәм алар белән эшләргә тырышабыз. Ондай моментларны әзәйтү өчен. Азат, сиңа бик зур рәхмәт әңгәмә өчен. Сезгә уңышлар теләп калам эшегездә. Бүгенге көндә күп кенә яшьләр бу проблемага битараф түгел. Хәтта чит ил студентлары да волонтерлык белән шөгыльләнә. Мәсәлән, Амар Хусейн, ул үзе тумыштан Ирактан, хәзер ул Казан Федераль университетында медицина бүлегендә укый. Әйдәгез аның белән дә сөйләшеп алыйк. Амар, сәлам. Я являюсь волонтером. Я решил стать волонтером, потому что я знаю, что в это время, в этой ситуации, связанной с коронавирусом инфекцией, необходимо помогать людям, которые нуждаются в этой помощи. Это люди, которые находятся в группе риска. Мы каждый день принимаем их заявки, помогаем их, чтобы они ставали дома, не ходили. Хәзер сезнең дә волонтер булырга теләгегез туса, ничек волонтер булырга дигән сорау тугандыр инде. Мин сезгә бөтенсен аңлатам, аның өчен бары тик телефон алабыз кулыбызга. Башта безгә без бергә дип язарга кирәк. Аннан соң безнең сайтта килеп чыга. Сайт буенча аска төшәбез. Монда волонтер булырга дигән язма килеп чыга. Онда басабыз. Аска таба төшкәч, монда төрле вакансиялар чыга. Мин инде коронавирус инфекциясе вакытында өлкән кешеләргә ошыгыч ярдәм вакансиясын сайладым. Һәм монда гариза тутыру вакыты килеп чыга. Һәм гаризабызны җибәрәбез. Менә шулай итеп мин регистрацияны җиңел генә үттем. Минем гаризамны кабул иткәч, мин дә волонтерлык эшенә күчә алырмын. Әйдәгез бергәләп битараф булмыйк, дуслар. Безнең өлкән әби-бабаларыбызга без хәзер бик тә нык кирәк. Бергәләп ярдәм итик. Руслан, хәзер инде мин сиңа бер уен тәкъдим итәм. Без видео язма караган арада мин икебезгә дә исемнәребез язылган кагаз битләре әзерләдем. Бу үзеңнекен. Әлеге уен кем дип атала? Хәзер Зөлфия безгә фактлар укыячак. Һәм әлеге фактлар кемгә күбрәк туры килә? Сиңамы яисә миңамы? Син әлеге
кешенең исеме язылган кагазны өскә күтәрергә тиеш. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Ләкин уен гадилрәк булсын өчен без күзләрен йомарга тиеш. Килештек? Зөлфия, син әзерме? Әйе, әзер. Башлыйбыз. Башлыйбыз. Кем җаваплырак? Кем туры эфирлар алып барырга ярата? Кем Кыш бабайга ышана? Кем хыялый? Кем баллар ашарга ярата? Кем съемкаларга иң беренче булып килеп җитә? Кем яхшырак алып бара? Кем шулпанны күбрәк ярата? Кем бу чыгарылыштан соң икенче көнгә үк киләсе чыгарылышка әзерләнә башлый? Кем матуррак? Булдымы? Булдымы? Булды бугай. Шолпан, без моның җавапларын ничек беләчәкбез? Җавапларын инде без эфирны караганда беләчәкбез. Киләсе видео язманы кем күрсәтә? Карыйбызмы? Карыйбыз. Alo. Selam. Мен де сағындым шоу. Қашан дейсің, бір минуттан? Ну, айда сөйлесек, видео ілінтелер. Давай. Сәлем. Мен де сағындым шул сине. Бір минуттан видео ілінтелер шалтыртасыңмы? Ой, беләсеңме, минем әле бик күп эшем бар иде. Әйдә без синең кичке табрак сөйләшәбез, яме? Давай, күрешкәнчегә кадәр. Кызлар, без барыбыз да карантинда. Һәм күпләрегезнең инде косметикасы бетә башлагандыр. Ләкин бу үз-үзеңне карарга кирәкми дигән сүз түгел. Сез мәсәлән дусларыгыз белән видео элемтәшә сөйләшәсез икән, һәр вакыттагыча матур булырга тиеш. Нәкъ шуның өчен мин бүген сезгә берничә лайфхак әзерләдем. Кеше өйдә утырганда күбрәк арый һәм биттәге арганлык хисен бетерер өчен безгә маска ясарга кирәк. Аның рецепты бик гади. Безгә бары тик бер йомырка сарысы һәм 2 чәй кашыгы лимон сабы кирәк. Шулай итеп, дуслар, йомырка сарысын һәм лимон суын бердән консистенцияга җиткергәч, безнең маскабыз әзер. Һәм безгә аны бары тик биткә генә яткарасы кала. Дуслар, менә шулай. Хәзер безгә бары тик 10 минут көтәргә кирәк. Иң матур итә торган әйбер ул аның бәхетле күзләре. Кызны нәрсә бәхетле итәсең? Ул әлбәттә инде образ алмаштыру. Шуңа күрә без сезнең белән бүген бераз чәчләп карыйбыз. Һәм аның өчен бүген безгә кирәк булачак бары тик гофрированный бумага, җылы кайнаган су һәм бераз накыйлык. Иң беренче без гофрированный бумаганы алып, аны ятып тазаякка салабыз. Безнең барлык кагазыбыздан тазаякта икенче эшитә без җылы кайнаган су салабыз. Ләкин дуслар, суыгыз кайнар булырга тиеш түгел, алсагыз сезнең чишегезне без алабыз. Әлеге экспериментны әрәм булмаган киемдә үткәргә киңәш итәм. Чөнки буяу киемнән бетмәскә мөмкин. Хәзер без чәч очларын әлеге тазаякка якынча бер 10 минутка салабыз. Шулай итеп, дуслар, безгә хәзер бары тик чәчне фен белән киптерәсе генә калды. Дуслар, әмма хәзер инде мин сезнең белән видео элемтәгә чыгарга әзер. Без дәвам итәбез.
Көнебезнең күп вакытын социаль челтәрләр алып тора. Шуңа күрә бу юлы Илһам лайфны да шушы форматта үткәрергә булдым. Тик иң баштан безгә исне алыштырырга кирәк. Булды, менә хәзер мин туры эфирга тулысынча әзермен. Ә минем бүгенге кунагым ул да булса Зөләйха күзләрен ачып фильмында уйнаган Алмаз Галимзянов. Сәлам Алмаз, ничек синең хәлләр, ничек кәефләр? Хәлләр Аллаһка шөкер, барысы да әйбәт. Көлтер менә карантинда өйдә утырабыз. Әйе, барыбыз да шундый халәттә хәзер, шуңа күрә интервьюны да шулай алырга булдым синнән. Ничек син әзерме? Әлбәттә әзер. Син бит безнең Зөләйха күзләрен ача фильмында төшеп карау бәхетенә ирештең, юме? Шул турыда баштан бераз мәсьәләр китәле. Зөләйха әйе, ул сериалда мин катнаштым. Ләкин анда минем ролем бик теге зур роль булмады. Ләкин основной минем теләгем теге ул кинода роль алу түгел. Инде менә Мәскәү уровенен, Мәскәүләр ничек төшерә фильмларны, шуларны барып үз күзем белән күрергә иде теләгем һәм Аллаһка шөкер барып ирештем. Тагын бер соравым. Төп составта, актерлар составында ничә кеше катнаша? Якынча бул. Сиңа бирәчәкмен. 50-60, 70-80 һәм 100-120. 50-60 Һәм бу җавап дөрес. Әфәрин, Алмаз булдырдың. Ура! Җавап та 50-60. Хәзер сиңа җаза булачак. Әйдә, киттек. Күбәлә гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән? Күбәлә гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандыгы ачып җырлап җибәрәм икән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандыгы ачып җырлап җибәрәм икән. Төрле клипларда актер буларак төшеп йөрим. Һәм сорау мондай, ничә клипта минем төшкәнем бар актер буларак. Беренчесе 2, 4 һәм инде 5. Бәлки ул 4 Дөрес! Әлбәттә. Күбәлә гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән? Күбәлә гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән? Булай итеп, дуслар кергән юк иде. Бездә бүген кунакта җырчы һәм актер Алмаз Галимзянов булды. Алмаз, бик зур рәхмәт сиңа. Дуслар, шундый матур һава торышы булганда өйдә утырып җәйгә әзерләнеп була димени? Юк, әлбәттә. Шулай итеп, дуслар, без җәйгә әзерлекне дәвам итәбез. Һәм бүген авылдагы тренировкаларны без урамда оештырабыз. Ә урамда авылда булгач эш бетми, шуңа күрә әйдәгез тизрәк башлыйк. Шулай итеп, авылдагы тренировкалар өчен безгә нәрсә кияргә соң? Ул да булса әтинең кофтасы, әнинең гамажы, әбинең ноские һәм үзегезнеке булса да ярый. Бер матур башлыйк. Әйдәгез җыландан башлыйк. Хәзер, дуслар, куя киттең. Толкар урамга чыккан, йөгерү хәзер. Безнең тавык түгелгәнч бу. Авылда яхшы һава торышы икән, димәк, бөтен урын җирне чыгарып җилләтергә кирәк. Ләкин монда да ике эшне бер итеп була. Так, булды бугай. Ләкин нәрсәдер җитми. О, башлыгыз. Дуслар, беләсезме, бу күнегү сезгә ике төрле ярдәм итә. Беренчедән, ул кул мышцаларына да, ә икенчедән инде бер кешегә ачуыгыз чыккан икән, шушы мендәтен ачуыгызны алсагыз. Нәгәрәс.
Дуслар, эш бітті, хәзер біраз су ішіп алсақ та була. Құрағыз әлі. Бұларны бек шулай күнігуде қолланырға болады. Қолны туры итеп ашабыз, өзімізге кетіреміз, іске һәм кері өз орнына қайтарып. Мұны бірнеше тапқыр қопатлаймыз. Фотоға түштік, үйде бүтін ішіні ішләдік, өлшеуге бастық. Демек, жәйге бары тек 6 атына ғана қалды. Достар, мына шулай итеп шиттен тұрып көңіл ашып, ойнап, эфиребезнең ахырына якынлашкандай сизмичә калганбыз. Кызганычка каршы безнең эфиребезнең вакыты шикле, ләкин сез кәефегезне төшерергә ашыкмагыз, чөнки иң кызыклысы әле алда. Сезнең игътибарыгызга Владислав Агаповның клибы. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш. Пока.